Рәсәйдең технологик суверенитетын булдырган һөнәрдәр исемлеге расланды. Уға 500-гә якын һөнәр индерелде. Документ урта һәм югары уку йортларының уку программаларын модернизациялау өчен нигез булып тора. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университетының кабул итү комиссия яуаплы секретары Ринат Төлкебаев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ринат Закирович, шулай итеп, илдең технологик уйдалылыгын билдәләгән һөнәрләр исемлеге расланды. Нинди һөнәрләр алар? Монда дыйбаганда бик күп юнәлештәр ингән. Бу инде күбенсә IT юнәлештәре буенча инженер һәм төвәл фәннәр ингәннәр инде. Бу юнәлештәрдән күбеһе безнең Башкортстанда укытыла һәм дыйм алганда менә безнең Өфе фән һәм технологиялар университетында 97 юнәлеш, бұл енді бакалавриат, специалитет, магистратура буенча алганда 97 юнәлеш бездә алып барыла һәм укытыла. Монда бар юнәлештәрдән караганда ла бұл 60% самаһы безнең бар юнәлештәрдән, чөнки искә төшерү тиек, безнең Өфе фән технология университеты, ул башка дәүләт университеты һәм Өфе дәүләт авиация техник университеты бергә кушылгас, шул юнәлештәрдән бергә калды һәм алып барабыз. Бюджет урыннарына килгәндә инде был дыйм алганда бюджет урыннарының 70% самаһы булачак һәм ошо юнәлештәр буенча без профориентацион эшләрдә алып барабыз. Шул вакытта укытырга алган студентларыбызны укытабыз һәм сыгарабыз. Бuna бұл Өфе университетына кагылышлы юнәлештәр буенча булды. Алар бит 500-гә якын специальность ингән бұл исемлеккә. Кайһылары безнең гомумән Башкортстан өчен хас буларның? Монда ядерный энергетикадан башка бар юнәлештәр безнең Башкортстанда укытыла. Шул вакытта монда медицина һәм фармацевтика юнәлештәре ингән. Булар инде Башкорт дәүләт медицина университетында алып барыла. Һәм калган юнәлештәрнең күбеһе менә безнең Өфе фән технология университетында һәм Өфе дәүләт нефть техник университетында алып барылалар. Бу инде киләчәккә шу юнәлештәргә карарганда киләчәктә бюджет урыннарын арттыру дигән карала. Ләкин менә әйтеп үтим, безнең былтыргы менән караганда, әгәр дә безнең Өфе фән технология университетында 6000 бюджет урыны булса, быел 7000дән ашу бюджет урыны булды. Булар инде шул 1000гә арткан димәк. 500 ашуга арткан дыйм алганда. Бул инде урта профессиональ белемдән алып аспирантурага тиклем бергә кушһак. Һәм шул вакытта бында югары белемдән башка шул вакытта урта профессиональ белем юнәлештәре ингән. Уларның беренчеһе лә безнең университетта укытыла һәм кабул итү кампаниясында катнашалар. Ягъни һеҙҙең университеттың урта һөнәри белем бирү системаһы. Урта профессиональ бирү системаһында ла бар. Был безнең Өфөлә генә түгел, шул вакытта безнең филиалдарда ла улар бардар. Күбенсә инде менә шул вакытта Ишембай, Күмертау филиалларында да алып барыла. Чөнки был инженер юнәлештәре буенча һәм IT юнәлештәре буенча күп урын алып тора. Бұл документ һеҙҙең өсөн вуз өсөн гомумән ул яңылык булдымы? Зур яңылык булдымы? Яңылык дип әйтмәс инем, чөнки был юнәлештәр буенча без электән дә эшләр алып барабыз. Чөнки менә 22 елдан башлап махсус хәрби операция башлангас та мондай карарлар булгайны ул һәм шу юнәлештәр буенча айрым үзебезнең киләчәктә суверенитетты һаклап калу өчен инженер юнәлештәре технология суверенитеты алга этәрү буенча укулар бара һәм шул вакытта ла бюджет урыннарынан башка безнең уку программалары ла яңартылып бара. Чөнки бында уку программаһын без раслаган вакытта монда инде эшкә алучыларның да мненияларын карайсакбыз һәм чөнки улар укып беткәч тә кайдалар эшкә барырга тиештәр. Менә шунда ла безнең бик күп программалар бар. Булар инде грант менән бәйле федераль программалар. Беренче анда был приоритет программаһы, чөнки безнең анда университет катнаша һәм гранттарда еңдек. Шул вакытта передовая инженерная школа, алдынгы инженер мәктәп, анда ла безнең айрым укыту алып барыла. Урта профессиональ белем бирүгә килгәндә, бында инде профессионалитет
программаһы бар, һәм анда егеттәр, кызлар укыган вакытта ошо профессионалитет буенча катнашып, безнең Россия буенча призовой урыннарга чыгалар. Үзләренең һөнәри осталыгын раслай дисәк тә Үзләренең була. һөнәри осталыкларны раслайлар. Һәм тагын өстәп әйтеп үтәйем инде, менә чөнки безнең инженер юнәлешләре буенча укыту урыннары күп булганга күрә, бездә инде максатлы юнәлешләр буенча без укырга алабыз, һәм шул ук вакытта менә Ростех компанияһы монда бик нык бәйләнештәбез. Ростех монда инде УМПО инә ул Ростехка, һәм УМПО менән катнашканда бездә Крылья Ростеха дигән программалар бар. Монда укырга ингән студентлар уку вакытында эшкә урнашалар һәм стипендиянан башка 35 меңгә тикелем зарплата алып укып йөриләр. Был инде атнаһының бер көнен улар УМПОга барып эшләйләр, эш рәтен күрәләр һәм калган көннәрен инде үзләренең безнең университетта уку буенча алып баралар. Калай яхшы шарттар студентлар өчен. Әйткәндә, бына ошо максатлы укыту буенча әгәр дә ниндидер һөнәрләр улар стратегик юнәлеште билдәләнә икән дәүләт тарафыннан, ошо максатлы укытуга ниндидер үзгәрешләр индереләме ул? Бына уларга күбрәк максатлы урыннар биреләлер бәлки бюджет урыннары арталыр. Монда максатлы уку буенча әзрәк үзгәрешләр индерелде. Әгәр дә 25 елда һәр бер юнәлеш буенча процент буенча без алһак, кайбер бер юнәлешләрдә ул 20-30% бюджет урыннарының без максатлы укуга бүлә торган идек. Ягъни улар укыйлар юнәлтмә буенча һәм шул юнәлтмә биргән эш урыннарына әйләнеп кайталар. Эш урыннарына кайталар. Менә быелда әзрәк үзгәрешләр булды. Чөнки һәр бер максатлы урын ул оешма менән бәйле булачак. Был инде детализированный квота дип атыйбыз аны. Чөнки быел әгәр дә кемдер максатлы урынга укырга теләйдер икән, улар оешмага үзләренә урын аласактар һәм ошо оешмага гына катнашасактар. Әгәр дә былтырдары бер урын 2 оешмага бүленгән булса, быел бер урын бер оешма булачак. Һәм бу бик тә уңайлы, чөнки абитуриентлар буталмаячактар һәм үзләренә теләгән оешманы Работа в России сайтында алдан хайлап, безгә килеп, документлар тапшырып һәм шул оешма менән килешү төзеп укыячактар. Бу инде уку вакытында уларга материал ярдәм булачак шул оешманан һәм уку беткәч тә улар 3 елдан алып 5 елга тиклем ошо оешмаларда эшләргә тиештер. Безнең иң зур оешмаларның бере, мен тагын әйтеп үтәм, бу УМПО һәм шул вакытта оборон предприятиеләрдә бездә күптәр, улар инде үзләренең урындарын әле билдәләгәннәр һәм менә апрельдән орталарында ошо оешмалардан, кайсы оешмалардан ниндәй урындар буласагын югары уку йортлары беләсәк. Кемдер инде егә укырга килергә теләсәктер, улар майядагы июнь башында ошо урындарды Работа в России сайтына халасактар һәм улар алдан белеп, үзләре танышып, ошо оешмаларга заявка бирә алалар. Ягъни майда танышырга мөмкин була максатлы. Майядагында июнь башында ошо мәгълүмат предприятиеләр менән асык буласак. Ләкин монда тагын искәрмә әйтеп үтәм, чөнки кайсы бер организациялар, оешмалар инде улар оборонкага карагач, улар Работа в России сайтында булмаячак. Кайдан белергә? Буның өчен югары уку йортына килергә кирәк булачак. Чөнки буларның урындары дөйм нигә алмаячаклар. Дөйм мәгълүмат системаны алмайды. Дөйм мәгълүмат системаны алмаячаклар. Буның өчен инде югары уку йортына килеп, ошо оешмаларда бит егене кабул итү компаниясына сакырасакбыз. Улар менән һөйләшеп, уларда белешеп, ничек, калай буласагын, улар менән алдан һөйләшеп һәм шул оешмалар менән килешү төзергә булачак. Ягъни документларда алып килгән вакытта ук танышырга мөмкин була. Хәзер ничек тапшыра абитуриентлар? Улар инде мөгаен күбрәк онлайн тапшырырга күнеккәндер инде. Быел да кабул итү компанияләрендә үзгәрешләр булды. Быел югары уку йортына килеп, документты тапшырырга булһалар да, без уларны госуслуги сайты аша аласакбыз. Һәм бик күп документларда быел госуслугынан буласак, шул вакытта монда почтала калган, ләкин почта белән кулланмыйлар. Күбенчә госуслуги. Монда инде алдан үзеңә аккаунт билдәләп куярга кирәк һәм госуслуги аша документ тапшырырга була. Гомумән хәзерге абитуриентлар өчен җаваплылык зур гына һалына. Бuna мин имтихан тапшырдым да, кайда индем, шунда индем түгел, гомумән үзеңнең киләсәгеңдә анык билдәләргә тиешең килеп сыга. Шулаймы? Кайда эшкә барырыңа тиклем һин билдәләп куярга тиешең. Монда инде улар алдан белергә тиештер, үзләре кайда эшкә барырга. Монда инде бу асык мәгълүмат булгач,
күп кешеләр катнашыр дип уйлыйбыз, чөнки элеккеге кебек оешманы үҙең әйләргә кәрәкмәй. Оешмалар үзләренең мәгълүматларын асык сайттарга һаласаклар һәм шунда танышып, ошо оешмалар менән килешү төзергә була. Был инде киләсәктә үзеңнең эш урының булсак дигәндә аңлата, һәм укыган вакытта һин ошо оешмага практикага йөрәсәкһең, танышасакһың һәм киләсәк эш урыныңда алдан белеп күрәсәкһең. Гомумән бу катмарлыгын ашлай бит. 17-18 яшьтә ул зур йеди адым. Нимәдер кәңәш итәргә? Монда кәңәшләрдән инде әле вакыт бар әле, уйланырга була. Һәм шул ук вакытта, әгәр дә менә бакалавриатты укып бетһәгез, һез магистратурага ла укуыгызды дәвам итә аласыз. Әгәр дә шул ук оешманан максатлы юнәлтмә алһагыз, һезнең ике тапкыр эшкә бармыйгыз, бер тапкырда 3 елда бер тапкыр үтәһегез дә һәм ошо бакалавриат һәм магистратура һезнең нигез ябыласак. Һәм арагына инде үҙегеҙ ҡараясаҡһығыҙ, 3 йылда эшләгәндән һуң күбеһе бары эштә ҡаласаҡтар алар шул оешмаларда. Һөнәргә һөйөү тәрбиәләнеп өлгөрәс юл эсендә, шулай бит. Ҡайһы үҙҙәренең йүнәлештәрен үҙгәртеүе лә мөмкин. Бындайҙарҙы күп күҙәтәбеҙ. Бакалавриат тураһында әйткәндәй. Бакалавриат быйыл һуңғы тапҡыр ҡабул итеү кампанияһы буласаҡ. Бакалавриат специалитетта киләһе йылға был йүнәлештәр үҙгәрәсәк. Былар инде базовый юғары уҡыу йорты һәм специализированный юғары уҡыу йүнәлештәре буласаҡ. Бында инде исеме генә үҙгәрер тип уйлайбыҙ. Уҡыу пландары буйынса, әгәр дә менә ошо хөкүмәттең ҡарарына ярашлы, беҙ ҡайһы бер йүнәлештәрҙең эсендә уҡыу программаһын да үҙгәртәсәкбеҙ. Был инде киләсәккә бәйле буласаҡ һәм чөнки был программа 30-нчы йылларға тиклем буласаҡ һәм ошо ҡарарға ярашлы беҙ бары үҙебеҙҙең уҡыу диләребеҙҙе, программаларҙы үҙгәртеп, киләсәккә адаптация үткәрәсәкбеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә. Инде быйыл һөнәр һайлаган 10-нчы кластарға, 11-нче кластарға уңыштар теләйбеҙ, шулай. Уңыштар теләйбеҙ, берҙәм дәүләт имтиханын яҡшы бирһендәр. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө фән һәм технологиялар университетының ҡабул итеү комиссия яуаплы секретары Ринат Төлкөбаев менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.